إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن برنشي سيزنا مسلمانlar سلامı bilen yine selamlısım kila. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Barşağızga da Allah-u Teala'nın selamı, rahmeti, hem bereketi erişseydi. Ondan sonra indi Allah-u Teala'nı maqtıyız, zurlıyız, danlıyız. Şu şimdi hayırlı meclislerge kelganimiz için, shunday tavfiq hidayet bergani için, shunday Allah yurtuna kelerga bizga ko'ngilga solgani için indi hammani alhamdulillah mana shulay aytib va'zlarga kelu mana Tahir Hazratda aytdingda bitta muhim shulay vaqti bilan indi va'zlanib turu ul bitta kerak. Buni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da sahobalar bilan ishlay bilamiz. Har пәнжешәмбе көнне инде алардан җыела торган, шулай вагазлана торган булганнар, шулай атнага бер тапкыр инде һәм сахабалар да әйтә, менә без атнага бер җыелышып шулай Аллаһны зикр итәйек, гыйлем алайдык инде. Бу Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямның инде сөннәте. Һәм менә рәхмәт әйтәсем килә инде Таһир хәзрәткә дә, мәхәлләгә дә, сезгә дә вакытыгызны кызганмыйча гыйлем алам, Аллаһ сүзен ишетим дип килгәнегез өчен. Һәм менә шушы килгән өчен әҗр савапларны кыямәт көндә күреп шатланышырга насыйп әйләсен иде. Һәм менә вакыт шушы дөньяга чумып инде кәсеп итеп, без күп вакытта Аллаһу Тәаләне онытып җибәрәбез. Аны зикр итәргә, аңа гыйбадәт кылырга һәм гомумән әле ни өчен шушы дөньяга килгәнебезне онытабыз. Менә шулай Аллаһ йортына килеп, Аллаһу Тәаләнең сүзләрен ишеткәч, без яңадан нәрсә эшләп йөрибез менә бу якты җиһанда, ни өчен без килгәнбез, нинди максатыбыз бар, шуны искә төшереп, без яңадан тақвалыгыбызны арттырып, Аллаһу Тәалә турында искә төшереп, тормышыбызны яхшы якка үзгәртергә ярдәм итә торган менә шушындай бер hayırlı meclislerden bulsa idi. Һәм менә Адәм баласы инде беләбез, ул бер Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кылыр өчен яратылды бит инде. Менә тирә-якка карасак, һәрбер нәрсәнең үзенең бер максаты бар, шулай бит. Бу өстәлнең дә бар максаты, утырып анда языр өчен, укыр өчен, урындыкның менә максаты бар, аны утыртыр өчен, һәм һәрбер нәрсә үз максаты өчен кулланыла икән, ул инде үзак елга безгә хезмәт итәчәк, шулай бит. Һәм менә Адәм баласының да аның бар максаты, ни өчен ул бу дөньяга килде. Әгәр дә без шушы максатны үтибез икән, без дә инде бу дөньяда үзак еллар буе бәхетле тормыш кичерәчәкбез. Һәм менә Аллаһ Субханаһу ва Тәалә дә ул максатны безгә белдертте, кая? Коръән-и Кәримдә. Әмма кызганычка каршы менә кеше шушы максатны белми икән, аны аңларга тырышмый икән, ул барыбер аны эзләргә тырышачак. Менә без күрәбез бүгенге көндә дә, менә әле кардәш белән дә сөйләшеп килдек. Менә кеше үзен тапмаганга күрә төрле тренингларга йөри, шулай бит, төрле китаплар укый ул. Менә шул күңел тынычлыгын инде тапмаганга күрә, үзенең яшәү максатын белмәгәнгә күрә, ул гел эзләнүдә була. Һәрбер нәрсә максаты булган кебек, кешенең дә аның максаты бар. Шул максатын тапмыйчы, ул күңелдә рәхәтлек, тынычлык берничек таба алмый. Һәм менә Зарiyat сүрәсенең ачып укысак, без анда күрәбез, безгә инде ул максат ачыктан ачык белдерде Аллаһ Субханаһу ва Тәалә.
55-нче аятта башта әйтә: "Вәзәккир фә инна зикра танфа'ул муъминин" ди. Менә бүгенге көнгә дә кагылайны ул. Мөмин мусульманнарга ди исләренә төшереп торды. Менә шушындый вагазлар белән инде вакытлыча инде дәресләр алу, менә шушы китаплар уку, белгәнне дә кабатлау нәрсә ди? Ул мөмин мусульманнарга файда гына китерә ди. Вәзәккир ди. Менә шулай вакытлыча белгән нәрсәне дә кабатлау турга куша Аллаһы Тәгалә ахырында ди, ахыр шиктә ул файда гына китерә ди. Һәм нәрсәне ди искә төшереп торга кирәк ди. Ул да булса 56-нчы аятта дәвам итә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне ди бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә яраттым ди, бар иттем ди. Аллаһы Тәгалә һәр вакытта да искә төшереп торга куша мөмин мусульманнарга нишләргә, ни өчен бу дөньяда яшибез. Бу дөньяда димәк яшибез икән, Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә гыйбадәт кылырга, аңа табынырга, буйсынырга. Ни өчен адәм баласы Аллаһы Тәгаләгә буйсынырга тиеш, гыйбадәт кылырга тиеш. Менә тирә-якка карасак, кешенең фитрасы шундый, аңа яхшылык кыла икән берәр кеше, ул җавап итеп аңа да яхшылык кылырга тели. Фитрабыз шундый, әгәр дә сәламәт фитра икән, сәламәт акылда икән, ул яхшылыкка яхшылык белән җавап кайтарырга тели. Мәсәлән, әтияни безгә шулай итеп безне үстерде, карады, без аңа тырышабыз яхшылык белән җавап кайтарырга. Сүзләрен тыңлыйбыз, булышабыз, матди яктан тәэмин итәргә тырышабыз. Әгәр дә яхшылык белән җавап кайтармыйбыз икән, беләбез инде шулай бит, күңелдән инде авырлык туа безнең, әтияни рәнҗергә мөмкин, яки башка кеше рәхмәтсез дибез бу кешегә. Ягъни яхшылык кылды икән, без аны яхшылык белән түләргә тиешбез, кайтарырга тиешбез. Мәсәлән, берәр кая барып, берәр кардәшебездән ярдәм сорадык икән, мәсәлән, ремонт кирәк ди, мәсәлән, өебездә шулай бит инде, я берәр стенаны мәсәлән абойларга анда, яки анда су кертергә ди. Шушы яхшылык өчен без яхшылык белән түлибез аңа хезмәт хакы, шулай бит инде. Акчалата. Ягъни яхшылык кылды икән, яхшылык белән җавап кайтарабыз. Һәм менә тирә-якка карасак, Аллаһы Тәгалә дә безгә бик күп төрле яхшылык кылган, бик күп нимәтләр биргән. Әлхәмдүлилләh, менә үз аякларыбыз белән Аллаһы Тәгалә биргән аяклар белән килдек. Аллаһы Тәгалә биргән колаклар белән ишетәбез, Аллаһы Тәгалә биргән күз белән карыйбыз. Һәм менә шушы ниғмәт өчен, шушы Аллаһы Тәгалә биргән яхшылык өчен без нишләргә тиешбез? Аңа шулай яхшылык белән җавап бирергә тиешбез. Ягъни рәхмәтле булырга. Бер кеше безгә ярдәм итте икән, безгә килеп ремонт ясады икән, машинабызны карап бирде икән, без аңа түлибез, шулай бит. Кибеткә кереп, базарга кереп берәр кирәк-яракны алды икән, без сатучыларга түлибез. Безгә шундый мөмкинчелек тудырган өчен. Безгә шушы кибеткә анда сөтен, колбасасын, ипиен каяндыр алып килеп, пекарнядан манда, фермадан, заводтан шушы ризыкны алып килеп куйган өчен, шушы уңайлык тудырган өчен без аңа хезмәте өчен түлибез. Һәм Аллаһы Тәгалә дә менә безгә шушындый дөньяда яшәргә уңайлыклар тудырган өчен без дә рәхмәтле булып, аңа нишләргә тиешбез икән? Гыйбадәт кылырга. Аллаһы Тәгалә суларга һавасын биргән, эчәргә суын биргән. Ашарга төрледән төрле тәмле ризыкларын безгә биреп тора, шулай бит инде. Бер орлыктан гына күпме җимеш тудыра. Бакчада бер бәрәңге утыртабыз, ун бәрәңге алып, аны пешереп ашыйбыз. Һәр көнне менә кояшын чыгара. Һәм менә шушы барлык тудырган уңайлыклары өчен без аңа рәхмәт итеп нишлибез? Бурычыбыз нәрсә? Гыйбадәт кылу, буйсыну, аңа табыну. Әгәр дә инде аңа табынмыйбыз икән, аңа буйсынмыйбыз икән, аңа кушканнарын үтәмибез икән инде, без яхшылыкка яхшылык белән җавап бирүчеләрдән булмыйбыз.
Шушы тәрбиясез бала кебек анда әти-әнисен тыңламаган, әти-әнисен санламаган, яки эшләгәч тә хезмәт хакы түләмәгән, шушындый гаделсез кеше сыманрак булабыз. Шуңа да без Аллаһ каршында Аллаһ биргән ниъмәтләрне кадерен белә торган адәм балаларыннан буласыбыз килсә, безгә нишләргә кирәк икән? Аллаһы Тәгаләне бер итеп танып, аны хакыйкый илаһ дип алып, күңелебезне аның белән генә бәйләп, аннан гына сорап, аңа гына тәвәккәл кылып, аннан гына өмет итеп, нишләргә? Итагать итәргә, буйсынырга. Чөнки төп асылыбыз рәхмәтле булып ибадәт кылу. Бүген көнгә дә кызганычка каршы күп кешеләр моны аңласа да, әмма Аллаһы Тәгалә белән күңелләрен бәйләп яшәргә бик ашкынмыйлар. Күңелләр бүген бәйле бүтән төрле илаһ белән. Ул да булса, инде илаһ, барыбыз да яхшы белә инде. Ул да булса, акча. Бүген көннең илаһы, төп путы диек, төп сыны, ул да булса, байлыкка, акчага табыну. Менә шушы акча сәбәпле безнең намаз да кала, шулай бит инде. Кәсеп итәсе бар дип ураза да кала, эшлисе бар дип инде мәчеткә йөрү дә кала, җомгалар да кала, кызганычка каршы. Ягъни без өстенрәк күрәбез шушы акча табуны, эшләүне Аллаһ хакын үтәүгә караганда. Әгәр дә без намаз вакыты җитеп Аллаһка гыйбадәт кыласы урынына бу миңа мөһимрәк, бу миңа кирәгрәк дип инде акчаны сайлыйбыз икән, димәк без нишләгән булабыз? Инде акчаңа табынган булабыз. Шуңа да менә уйлап карасак, шул акчаны эшләргә кем сәламәтлек бирде соң? Һичшиксез Аллаһ. Безгә сәләт кем бирде? Акыл бирде. Шунда барырга аякларны кем бирде? Тотып эшләргә шушы кулларны кем бирде? Аллаһы Тәгалә. Беренче чиратта бит Аллаһы Тәгалә әйтә, миңа сәҗдә кыл дип. Илә вакытында икенде, акшам, ясту. Син бит иң беренче Аллаһка сәҗдә кылырга тиешсең. Чөнки Аллаһ сиңа бирүче, шушы бар нәрсәне, эшен дә, акчасын да. Менә шушы гыйбадәтнең инде төп максаты дигәч, мусульман кешесе дә омтылырга тиеш һәр вакытта да менә шушы изгелекләр кылырга. Чөнки аның төп яшәеше, Мүлк сүрәсендә дә Аллаһ Субхану тәгалә икенче аятта әйтә бит: "Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала." Без дә үлемне һәм тереклекне бар иттек ди, сезне сынап карар өчен ди. Кайсыгыз иң хәерле гамәлләр кылуын белер өчен ди. Ягъни менә бу аяттан аңлашыла, шушы Зарiyat сүрәсенең шушы гыйбадәтнең максатын тулыландыра белер өчен кайсыгыз иң хәерле, яхшы итеп изге гамәлләр кылуын белер өчен ди. Димәк, әле гыйбадәт кылу гына түгел, гыйбадәт кылуда тырышлык күрсәтү, шушы изгелекне арттыру. Менә шушы гыйбадәтнең бар төрләре, без әйттек, менә намаз уку, ураза дидек бит инде. Әле бар шушы гыйбадәтләрнең төрләре, ул булса инде тән агъзалары белән кыла торган, менә шушы ниләр, намазлар, уразалар, шулай бар гыйбадәтнең калб белән, күңел белән кыла торганы, ул Аллаһы Тәгаләдән өмет итү, Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл кылу, Аллаһы Тәгаләдән курку һәм башка. Шулай ук бар безнең мал белән кылына торган гыйбадәтләр. Ул да булса инде садака бирү, хаҗ, шулай ук мал таләп ителә инде. Закатул фитр дип атала инде, шулай ук мал белән кылына торган. Менә Аллаһы Тәгалә
шушы изгелекләрнең төрлеләрен төрле кешегә төрлечә ачкан. Шушы гыйбадәт төрләрен кемгәдер намаз ишеген ачкан, кемгәдер ураза ишеген ачкан, кемгәдер инде садака ишеген ачкан, кемгәдер зикр ишеген ачкан, кемгәдер гыйлем юлы ишеген ачкан. Һәм шушы изгелекләрне кылып Аллаһы Тәгалә кайсы ишеген ачкан? Сиңа мөмкинчелек бирә Аллаһы Тәгаләгә тагын да катырак якынайырга, аның ризалыгына ирешергә. Менә шушы изгелекләрнең бар үзеңә генә файда китерә торган шушы гыйбадәтләрнең бар әле җәмгыятькә файда китерә торганнары. Менә без бүген дә инде җыелыштык шушы бер төрен генә сөйләшергә, ул гыйбадәтнең. Менә без аңа якынлашабыз, төп темабызга диек инде. Шушы гыйбадәтнең дә бар үзеңә файда китерә торганы, бар гомумән җәмгыятькә файда китерә торганы. Менә бүгенге көндә инвестиция турында, дивидендлар турында, акциялар турында бик күп сөйләшелә. Шулай бит дөнья ягыннан без әлхәмдүлилләh бик көчле өйрәнелә. Бигрәк тә менә бу инвестиция диләр инде каядыр акча вложить итәсең дә, куясың да, син эшләмичә дә инде сиңа анда акча килеп бара, күпмедер дивиденд килеп бара. Шулай бит акциялардан, мында төрле недвижимостлардан кеше моны бик күп сөйли. Һәм менә динебездә дә шушындый ук савап ягыннан сиңа әҗер килеп тора торган шундый инвестициялар бар икән динебездә. Кызганыч бу турыда инде без бик сөйләмибез, бик беләсебез дә килми, безгә инде мөһимрәк ул да булса дөньяныкы. Чөнки ахират бит инде күренмәгәч, без аңа инде бик җиңел карыйбыз. Әмма Аллаһы Тәгалә менә бик зур ниямәт бирде адәм балаларына. Бу дөньяда да изгелек кылып калса, белеп кайсыларын кылырга кирәген. Бу дөньядан китсә дә, шушы изгелектән савап килеп тора торган гамәл ишекләрен безгә ачкан икән. Без менә яшибез, әлхәмдүлилләh, исән вакытта Аллаһ та мөмкинчелек бирде икән, ниндидер гамәлләр кылдык икән. Без бу дөньядан киткәч тә, без шушы эшләгән гамәлләребезнең әсәрен күреп, шатланышып, әҗер алып яталабыз икән. Ягъни хәзерге телдә әйтсәк, инде инвестиция в будущую жизнь, ягъни ахират тормышына инвестиция кылу. Бу инде мусульманнар телендә садака җари дип атала. Без беләбез, ислам динендә садака шулай ук бик зур әһәмияткә ия булган гыйбадәтнең бик зур төре, бик әһәмиятле төр. Ни өчен дигәндә, садака бирергә бик зур иман кирәк. Бик ныклы иман кирәк. Моны инде Аллаһы Тәгаләнең избранные, теге сайлап алынган куллары гына эшли ала торган гамәл. Чөнки Аллаһы Тәгалә шулай яраткан, адәм баласы малны бик каты ярата. Һәм менә шундый кадерле булганга күрә дә шушы садака бирүгә Аллаһы Тәгалә бик зур әҗерләр вәгъдә иткән. Ахират өчендә һәм дөнья өчендә. Һәм менә без садака дигәндә инде аңлыйбыз, кешегә биргәч кеше файда күрә дип. Миндә кесәмдә акча кими, аңа файда була дип. Ягъни бөтенбез аңлый. Бу беренче яктан караганда әлбәттә шулай. Ягъни чынлап та бит 10 мең акча бар икән кесәдә, 2-3 меңен бирдең икән, синең бит инде 3 мең бирсәң 7 меңнән кала акча кимеде бит инде, шулай бит инде. Һәм уйлыйсың, ул кешегә ярдәм иттем, файда китердем дип. Әмма төптәнрәк уйлап карасак, садака биргәндә кешегә аңа караганда, садака алучыга караганда файдасы үзебезгә икеләтә күбрәк. Ничек әйтеп?
Birinчидән, савап ягыннан. Аллаһы Тәгалә менә шушы садака бирүчегә бик күп савап, әҗр вәгъдә итте. Һәм җәһәннәм утыннан саклаучы төп киртә булып тора. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари җинтында килә торган хадистә фәмән истата'a минкум ан яттaqiyya an-nara валау бишиққати тамр ди. Булдыра алсагыз ди, үзегезне җәһәннәм утыннан ди ярты хөрмә биреп тә ди, коткарыгыз ди. Һәм галимнәр әйтте, карагыз, әмер итә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзегезне җәһәннәм утыннан саклагыз ди, ярты гына хөрмә биреп булса да ди. Димәк, садака җәһәннәм утыннан саклаучы бер киртә икән ди, сәбәп икән ди. Беренче әйттек, җәһәннәмнән саклау. Ягъни зур савапка лаек булу, шулай бит. Икенчесе нәрсә икән? Икенче отышлылыгы бездә. Беренче савап булды, җәһәннәмнән саклыйбыз. Без иман китергән кешеләр, безнең төп максат бит гыйбадәт кылып, Аллаһның ризалыгын алып, җәһәннәмнән саклану. Аллаһның газабыннан имин булу, җәннәткә керү. Төп максат. Һәм шушы төп максатка ирешергә безгә ярдәм итә икән шушы олуг гыйбадәт нәрсә? Калганнар белән үз малыңны бүлүшү, юмартлык. Һәм гомумән ислам дине ул юмартлыкка, калганнарның хәлен белүгә, җәмгыятьнең проблемаларын шишүгә юнәлтелгән дин. Мусульман кеше бер кайчанда мин дип кенә яшәргә тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер кайчанда үзен генә кайгыртып яшәмәде. Ул җәмгыять белән, кешеләр белән, мәхәллә белән бергә яшәде. Икенчесе нәрсә икән? Шушы дөньяга да файдасы. Садака бирү менә безнең малыбызның бәрәкәтен арттыра икән. Чөнки Аллаһы Тәгалә нәрсә диде? Сәбә сүрәсенең 39-нчы аятында: "Ва ма анфaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayrur raziqin" ди. Аллаһ юлында нәрсә генә сарыф итмәде, ул сиңа аны кайтарачак ди. Бирәчәк ди, ягъни яңадан, янәдән. Чөнки ул иң хәерле ризыкландыручы ди. Һәм бу аятны әле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның Муслим җинтында килгән хадис тагын да ныгытып дәлилләп куя. Ма нақасат садақату минал мал ди. Садака ди малны ди киметми ди. Киресенчә малга бәрәкәт кенә бирә ди. Әйткәнчә, мисал китергән идек бит, кесәңдә 10 мең бар, бер мохтаҗны күрдең дә, мәсәлән, кардәшеңнең анда машинасы ватылды, әле эше белән авырлык ди, запчасть кирәк ди анда. 2000 запчасть, 1000 эш димә, фисабиллә Аллаһ ризалыгы өчен 3000 бирдең. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы биргән садакага, шушы синдә калган малга шуның хәтлек бәрәкәт бирәчәк, шушы 7000 Аллаһы Тәгалә төрле чыгымнардан саклаячак. Шулай үзеңнең машина ватылудан, ниндидер сәламәтлегеңгә зыян килеп, дару алудан. Ягъни син бирдең, файда китерәм дип. Әлхәмдүлилләһ китердең. Әмма аның файдасы икеләтә сиңа булды. Беренчедән әҗр алдың Аллаһ каршында, җәһәннәмнән саклауга киртә. Икенче, шушы калган малыңа бәрәкәт өстәдең. Аллаһы Тәгалә булган малыңны тагын да арттырачак. Һәм мисаллар моңа бик күп. Тормышта да, кардәшләр, сөйли бит. Берәү сөйли шулай, әҗәтләрем бар иде. Бер кешегә анда ничә мең диде соң? Берсә 15 мең әҗәт бар иде, 15 мең документлар өчен кирәк иде. Общий 30 мең инде. И bir zamanda şulay di, meşitte oturayım di. Bir kişi kildi dedi. Neydi? Bu student bulup yürgen vakitte sen şakirtme yedi. Neydi? Ровно 30 мең менә шәкерткә ниятләгәнем ди, ни бирергә ди, ярдәм дип, мәсьәлә дип. Ровно 30 мең биреп китте ди.
Шулай итеп, нитеге нәрсәле ул? 15,000 документларны юлларга ди, 15,000 инде әҗәтне кайтарырга бирдем ди инде. Шуның алдыннан ди, иң әҗәплесе шул, үземдә ди тоже соңгы 5,000 дидем асын. Шул соңгы бер тутырга дигән 5,000 акча бар иде. Шуны шулай бер мохтаҗга биргән ди, жәлләдем дә инде, теге хәлем авыр. ЖКХ нигә түләргә җитми дип инде жәлләдем дә ди, әйдә Аллаһ Тәгалә аш калдырмаса дип, шуның алдыннан садака биргән идем ди. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа ди икеләтә кайтарды ди. Һәм бик күп шундый сөйлиләр. Менә именно соңгысын кадерләп биргән вакытта Аллаһ Тәгалә икеләтеп, эшләтеп кайтара ди. Аллаһ Тәгалә теге Коръәндә дә әйтә, сез теге үзегез ярата торган малдан ди өлеш чыгармый торып, сез тақвалыкка ирешмисез ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук садаканың менә бу әҗрен һәм бәрәкәтен тагын да арттыра дип, Бакара сүрәсенең 276 аятында ямхакуллаһу риба ва юрбис садакат. Аллаһ Тәгалә рибаны ди битерә ди, юкка чыгара ди, риба белән шөгыльләнүче, риба белән табылган малны ди, әмма садаканы ди Аллаһ Тәгалә тагын да үрчетә ди. Ягъни әҗр савап ягыннан да, керем ягыннан да, бәрәкәт ягыннан да тагын да арттыра ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә безне инде саран булмаска этәрә торган бер Бухари җыентыгында килә торган хадистә әйтте, һәм бу чынлап та менә күп тапкыр инде практикада сыналган хадис, һәм менә чынлап та бик туры килә. Менә һәр көнне ди Ма мин яумин юсбиху ал-ибаду фиhi illa malakan yanzilan. Һәр көнне иртә белән кеше йокысына уянуга ди, аның янына 2 фәрештә килә ди. Һәм дуга кыла ди. Ничек дип? Yaqul ahaduhuma birse әйтә ди, Аллаһумма аъти мунфиқан халафан ди. Раббым бер Аллаһ дуга кыла Раббысына, шушы һәр кеше килә ди, дуга кыла ди. Нәрсә дип? Раббым үз юлында малын сарыф итүчегә ди, тагын да күбәйтеп бирде. Тагын да малын арттыр дип фәрештә дуга кыла икән. Һәм икенчесе ди, ва якулул ахир ди, Аллаһумма аъти мумсикан талафан ди. Раббым бер Аллаһ саранны ди, саран булганны ди, үз малын синең юлында бирергә кызганучыны ди, халакәткә илтсәң иде ди. Ягъни шушы малына бәрәкәт бирмәсен дип фәрештә кыла. Фәрештә дуга кыла. Һәм чынлап та менә сыналган бар, менә Аллаһ юлында шулай малыңны сарыф итәсең икән, чынлап та Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Менә кичкенә генә сумма акча калсын, Аллаһ Тәгалә аны чыгымнардан саклый. Менә без бит инде уйлыйбыз, күп акча кирде икән, керем күп булды, күп итеп әйбер ала алам дип. Әмма хакыйкатьтә бик алай түгел, чөнки син аларга уйлаган әйбереңне аларга да ала да алмаска мөмкинсең. Ничек итеп? Аллаһ Тәгалә җибәрергә мөмкин, син Алла сакласын. Авария шулай бит. Аварияга очрадың, машинаны ремонтларга кирәк, үзең әле больниска да эләгергә мөмкинсең. Яки сәүдә белән шөгыльләнәсең, анда тикшерүчеләр килеп нинди штраф сугып китергә мөмкиннәр, бөтен шушы эшләгән шул штрафка китергә мөмкин. Яки анда Алла сакласын инде я җыгылып китәсең, я берәр аягың сына, я кулың сына, шуны даваларга, яки берәр җирен авырта, ниндидер кыйбатлы дарулар кирәк булырга мөмкин. Вроде акча күп эшләдең, ну шулай ук күп итеп чыгып та китте. Төрле шундый уйламаган чыгымнар белән. Кеше эшләргә мөмкин әз генә, акча әз генә керергә мөмкин. Әмма Аллаһ Тәгалә бәрәкәт сала, аны саклый артык чыгымнардан. Аллаһ Тәгалә саклый, юл фаҗиасыннан да саклый, сәламәтлеген дә саклый, аны шушы аңа штраф сугучылардан да. Һәм шуның белән шушы кичкенә генә суммасы бөтен тормыш алып бара җитә, ЖКХ-га да җитә, ашарга да җитә. Ризыгына да, бензинына да әле калып та калырга мөмкин. Әле күптән түгел шулай бер гаиләдә булганым, шулай әйтәм, әлхәмдүлилләh ди, акчаны ди
күп эшлибез ди. Ирем дә ди, үзем дә ди. Әмма бәрәкәт юк ди, чыгым күп ди. Машина ватыла ди, даими рәвештә ди, менә машина алдык ди, бер җүнәп йөргән, гел ватыла ди. Аңлап булмый ди. Шуңа чыгып китә ди. Ягъни аңлый алмыйбыз, нишләп шулайсың ди. Күрәбез, мә Аллаһы Тәгалә күрсәтә, әгәр дә син Аллаһка гыйбадәт кылмыйча, хәләлне харамнан айырмыйча яшисең икән, Аллаһы Тәгалә күрсәтә, әле шушы байлыгың белән дә әле син бәхет, рәхәт тормышта яши алмаска да мөмкинсең. Һәм күрсәтә шулай ук икенче кешеләрне, кемнәр инде Аллаһы Тәгалә кушканча гына яши, хәләлне харамнан айыра, карыйсың бик күп акча да эшләми, гади генә машинада эшли, әмма әлхәмдүлилләһ бик бәхетле торалар. Авыртмыйлар да, төрле проблемаларга да юлыкмыйлар, матур гына тормыш кичерәләр. Һәм менә шушы садақаның да бар әле, тагын да өстене, бөтен сөйләдек садақаның инде әлхәмдүлилләһ фазилаты турында. Бу садака инде вакытлыча бер бирдең дә, мәсәлән, кардәшеңә кием алып бирдең дә, яки кием алсын нигә, икенче әкрә, мәсәлән, ризык алып бирдең дә. Әлхәмдүлилләһ, әҗер алдың, малыңа бәрәкәт инде, шулай бит ашады, әлхәмдүлилләһ, савабын алдың. Ә бар садақаның тагын да өстенрәк, тагын да выгодныйрак яклары, теге сәүдәдә шулай бит инде. Бар теге тагын да прибыльныйрак бизнес шулай бит бар инде. Көнен көнгә ялгый торган гына бизнеслар. Һәм садақаның да бар икән шундый төрләре. Мусульманга бик күп әҗер китерә торган. Ул да булса инде садака җария. Сиңа берләтә генә әҗер китерми, син бирдең азык-төлек шулай бит инде, ашады бетте шуның белән. Савап килеп тормый бүтән. Бер савап алдың да бетте. Аллаһы Тәгалә рахимле зат, ул безгә шундый зур ишек, зур мөмкинчелек бирә, нишләргә? Әгәр дә менә хәбис санап китә торган мисаллар белән шушындый гамәлләр кылабыз икән, без шушы бер эшләгән гамәлдән соңда меңәрләгән, йөзләгән савап, әҗер алып торып була икән. Һәм бигрәк тә бу дөньядан киткәч. Әле бу дөньяда булганда бәрер савапны эшләп була. Менә әлхәмдүлилләһ, Таһир хәзрәт белән сөйләшеп утырганыек. Менә ул да яхшы мисал китерде. Шушы мәчетне төзегән хуҗалар, шушы мәдрәсәне төзегән хуҗалар инде бу дөньядан киткән. Аллаһы Тәгалә аларны җәннәт белән сөендерсен, Аллаһ та гөнаһларын кичерсен. Һәм алар шушында, менә без монда күпме кеше утырабыз, монда һәрбер намаз укыган сайын, менә шушы гыйлем мәҗлес булган сайын, аларга да нәрсә барып тора? Әҗер барып тора. Аллаһ та кабуллардан кылсын. Һәм менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Раху Баззар исемле хадис җыентыгында килә, фи муснадихи, аның муснадында индеме, шушы хадислар җыйган җыентыкта, биснадихи хасан, хасан дәрәҗәсендәге хадистә, хадис Анис ибн Малик, Анис ибн Малик исемле сахабадан риваят кылына, анна Нәби саллаллаһу алейһи ва сәллям кал, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, саб'a яҗри лил абди аҗрухунна мин бa'ди маутихи ва хува фи кабрихи. 7 төрле гамәл бар ди, әмма бу 7 төр гамәл белән генә шикләнми, мисал буларак шушы 7 төрне генә китерә ди. Кешегә ди, Аллаһның кулына ди, аның әҗере ди бара ди, хәтта үлгәннән соңда ди. Менә ул кабердә ятканда да ди, аңа әҗере барып тора ди. Менә шушы инвестиция була инде бу. Син эшләмисең, әмма дивидендлары килеп тора. Шуның беренчесе ди, мен аллама илман ди. Иң беренчесе кем ди? Гыйлем өйрәтеп, укытып калдырган булса, ягъни муаллимнәр дигәндә. Я шәкертләр тәрбияләп калдырган булса, мәсәлән, гарәпчә укырга өйрәтеп инде, Кур'ан укырга, тәҗвид кагыйдәләрен өйрәтеп, Кур'ан укырга өйрәтеп калдырды икән бер шәкерт. Ул шәкерт укыган сайын
аңа әҗре бара. Ул исән вакытта да, бу дөньядан китсә дә. Аның шәкерте тагын 3-4 шәкерт өйрәтте икән, аңа шулай ук иң беренче устазына әҗр бара. Теге 5 шәкерт тагын әле каядыр барып, тагын бер 3-4 шулай шәкерт битте икән, укытты икән, аңа шулай ук әҗре бара. Бүгенге көндә сетевой маркетинг эшли бит. Финансовый пирамида. Только бу халал пирамида, шулай бит инде. Халал сетевой маркетинг. Ягъни шушы яхшылыкка сәбәп булды. Син берәрсенә инде бер балага менә Фатиха сүрәсен укырга өйрәттең икән. Шушы бала, шушы Фатиха сүрәсен укыган сайын, аны укып зикр иткән сайын, шушы бала намазда шушы Фатиха сүрәсен укыган сайын сиңа әҗр бара. Чөнки син сәбәпче булдың, шушы балага шушы иң хәерле сүзне өйрәткәнгә күрә. Теге безгә устазлар, укытучылар әйтәләр, балаларыгызга иң беренче булып Фатиха сүрәсен ятлаттырга тырышыгыз ди. Чөнки Фатиха сүрәсе һәр вакытта да кирәк, һәр вакытта да укыла торган сүрә. Һәрбер намазда укыла, шулай бит. Тырышыгыз ди, иң беренче булып ди, балагызга Фатиха сүрәсен ятлаттырга ди. Чөнки бөтен әҗре сезгә барачак ди. Шуңа күрә менә укытучыларның урыны монда һич шиксез инде хәдистә беренче чиратта инде дини яктан каралган. Чөнки дин өйрәтә, әгәр дә син дини гыйлемең булмыйсың икән, халалны харамнан аермыйча сәүдә кыласың икән, ул сәүдәдә бәрәкәт булмаячак. Шуңа күрә иң беренче сәүдәгә кергәнче дә, нинди генә һөнәр алганчы да дини яктан өйрәнергә тиешсең син. Халалмы ул, хараммы ул, кайсы сәүдә алып бару ярый, кайсысы ярамый, кайсы килешүләргә кул куярга ярый, кайсы ярамый, бөтенесе диндә бар. Шуңа күрә иң беренче монда гыйлем бара дини яктан. Әйе, шулай керә дөнья кирәк-яракларын өйрәтүчеләрдә. Мәсәлән, шулай укытучыларыбыз бар бит инде. Татар теле, рус теле укытучылары. Алар сине укырга, язырга өйрәтте икән, алар сәбәпче булды сине шушы хәреф танырга өйрәтү. Син укыган сайын аларга да әҗре бара. Шуңа күрә менә бу кешегә киңәш бирүдә, кешегә ниндидер файдалы мәгълүмат ирештерүдә саран булмаска кирәк. Әгәр дә син ирештергән мәгълүматны куллана икән тормышында, сиңа да әҗре барачак. Сен өйрәттең икән бер кардәшеңә плитка җәергә монда, машина ремонтларга өйрәттеңме, бер һөнәр өйрәттеңме? Шушы һөнәр белән кәсеп иткән сайын сиңа да нәрсәсе барачак, әҗре барачак. Һәм икенчесе нәрсә ди? Әу әҗра нәһран ди, әу хафра би'ран ди. Икенче, өченче, бу инде кеше шишмә казытып калдырса ди, яки су булмаган берәр авылга инде кое казытса ди, яки, мәсәлән, мохтаҗрак гаилә инде берәр иске генә я үй алды инде, я кешкә теге үй төзеп чыкты ди, шуңа су кертеп бирсәң ди, шушы су кулланган сайын, шушы краннан дик, шушы шишмәдән син рәтләгән, син төзәткән, шушы куйыдан, колонкадан су алган сайын аңа әҗре барачак. Без беләбез, ислам динендә су белән садака бирү, су бирү ул зур әҗергә лаек. Чөнки су кешегә иң кирәкле нәрсәләрнең берсе. Шулай бит. Бик каты эчәсе килгәндә без суның нинди кадерле икәнен аңлыйбыз. Мөселман кешесенә бигрәк тә инде тәһарәт алырга, гусул алырга, шулай бит һич шиксез ашарга, пешерергә су кирәк. Шуңа да мәсәлән мәчет төзелде икән, әгәр дә мөмкинчелек бар икән, аңа су кертергә, әгәр дә безнең финансовый мөмкинчелек бар икән, тырышыйк без шушы мәчеткә су кертүчеләрдән сәбәп булырга. Чөнки мәчеткә килеп кеше тәһарәт алган сайын әҗре безгә барачак. Һәм нәрсә ди? Әу гараса нахлан ди. Әгәр дә берәр, монда инде хәдистә килә инде теге хөрмә агачы, финник, пальма утыртса дип инде. Әмма галимнәр әйтә, аны моңа төрле агачлар керә дип инде. Мәсәлән, син агачлар утырттың икән, җимеш бирә торган, алма агачмы булсынмы, шия булсынмы анда, карлыган булсынмы,
шушы агачтан кышлар ашасынма, кеше ашасынма, шулай сиңа нәрсәсе барачак ди, әҗере барачак ди. Әү бәнә мәсҗиден ди. Кемдә булса ди, мәчет төзүче ди. Пәйгамбер саллаллаһу икенче бер хадисендә дә әйтте. Менә монда онытканмын, карамыйча сөйләгәч. Су турында сөйләгән бит әле. Менә монда хадисне әйтергә онытканмын. Бер шундый хәл булган, бу Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадис. Бер кеше юлдан барганда, шүлдән барганда, бик каты эчәсе килә моның. Һәм су эзли юк та юк. Шүлдә бит инде беләбез, анда ниләр юк, күлләр юк, шулай бит инде эссе, бик каты эчәсе килә моның. Һәм әлхәмдүлилләh, Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән бер кое таба бу. Һәм шатлыгыннан нишләргә белми, куега төшеп инде, рәхәтләнеп су эчә. Һәм куедан менсә, күрә бер эт телен чыгарып инде, шушында бер юеш кумны ялап тора теле белән. Һәм бу әйтә, кара әле, бу эт бит минем шикелле шулай ук сусагандай. Моның да инде бик каты эчәсе килә. Һәм бу аяк киемен салып, төшеп яңадан шушы эткә нишли? Су эчертә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, һәм шушы кеше ди, Аллаһы Тәгалә ди, шушындай рәхимле булганга күрә, шушы эткә су эчерткәнгә күрә, аның гөнаһларын ярлыклап, аны җәннәткә кертте ди. Һәм сахабалар нитә гаҗәпләнә, ничек алай ди? Кали я Расулуллаһ, ва инна лана фил баһаим аҗр ди, без ди хайванга изгелек кылсак та әҗр алабызмы әллә ди? Тиреклек дөньясына изгелек, игелекле, яхшы гамәл кылганда да әҗр алабызмы әллә ди? Мәсәлән, хайваннарны ашатабыз икән, шулай бит инде. Мәсәлән, кышкыны җимлек куябыз икән, аларга да әҗр буламы әллә безгә дип гаҗәпләнеп сорыйлар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, фи кулли зати кабдин ратба аҗр ди, ратбатин аҗр ди. Һәр бер тиреклек иясенә ди, җан иясенә ди, җаны булган һәр бер җанварга изгелек кыласың икән, аңа да шулай әҗр каралган ди. Андый хадисләр бик күп, шулай бит инде. Теге бер зинашы хатын да бер мәчене ашаткан өчен җәннәтле булган дип риваятлар килә. Ягъни менә бу күрсәтә, Аллаһы Тәгалә рәхимле зат, хәтта менә шушы хайваннарга да рәхимле булырга, аларны да газапламаска, менә балаларны да өйрәтергә кирәк. Менә күп кенә видеолар шырый, ничек итеп теге балалар мәшеләрне, этләрне теге газаплыйлар, шулай бит койрыгыннан тотып әйләндереп ыргыталарында, башка төрле экспериментлар ясыйлар. Менә хәтта шушы хайваннарны да газаплау ислам динендә катгый тыелган. Ислам дине ул мәрхәмәтлек дине, кайгыртучан дин. Кешеләргә карата, хайваннарга карата, хәтта әле хуплана аларны нишләү? Ашату, эчертү. Урамда салкын кышта күрәбез икән бер мәчене инде, аңа ашарга бирсәк, ул инде бик зур әҗергә лаек. Менә кыш көннәрендә җимлек кую, шулай ук Аллаһ каршында инде әҗерле булабыз. Менә бу булды шушы кыйсса дигән риваят, шушы ни турында, су эчертү турында. Һәм әйткән идек, менә мәчет төзү дидек. Менә мәчет төзү ул гомумән бик зур әҗергә лаек була торган гамәлләрнең берсе, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, "Мен бәнә мәсҗидән лиллаһи", шарт бар, лиллаһи. Кемдә кемдә мәчет төзү икән ди, Аллаһ өчен. Кеше өчен түгел. Теге мине мактасыннар, мине күрсеннәр, каран инде юмарт кеше дип әйтсеннәр өчен дип түгел дә, менә Аллаһ өчен. Раббым миннән риза булсын, Раббым миңа биргән шушы малдан шөкер итеп, бу минем мал түгел, Аллаһ биргән мал, минем хезмәт ашагына, сәбәп ашагына биргән малга шөкер итәм, Раббым, син бирдең, менә син биргән малдан да син риза булырлык, сиңа гыйбадәт кыла торган, Аллаһ йорты төзим дип, Аллаһ өчен, Аллаһтан әҗр савап өмет итеп мәчет төзи икән ди, ябтагы биһи ваҗһ Аллаһ. Бән Аллаһу ләһу бәйтән фил җанна. Ул кешегә ди Аллаһ Тәгалә җәннәттә йорт төзер ди. Безнең беләбез инде, җәннәттә дә йортлар бар. Шулай бит инде, коттеджлар бар. Күз күрмәгән, акылга килмәгән ниғмәт бар. Һәм Аллаһ Тәгалә дә әйтә ди, кем менә шушы Аллаһ йортын бу дөньяда төзи икән, аңа җәннәттә төзермен ди.
Әйе, һәрберебез инде мәчет төзергә мөмкинчелек булмаска мөмкин. Әмма кичкенә генә өлешебезне кертәләбез. Алхамдулилlah, анда мәсәлән мәчет төзелде икән, бала салып бирәләбез. Мөмкинчелеккә карап инде мәчет төзделәр икән, тәрәзә алып куялабыз. Бәрабер күпме булса да инде сиңа әҗере килеп торачак. Хәтта менә кайбер вакыт гаҗәпләндерә, шунхатлык без гафиллектәме, шунхатлык без нишәптер ошып йөрибез. Менә бигрәк тә яшьләр дигән мәне кайбер вакыт менә мәчеттә я сабын бетеп куя, я бер лампочка янган була. Хәзрәт, монда лампочка янган икән, лампочка куярга кирәк. Хәзрәт, монда сабын биткән икән, сабын куярга кирәк. Акыллы кеше моны иң беренче килеп үзе эшли. Үзе лампочка 50 сум, 60, ну инкыйбаты 150 сум тора инде. Тизрәк әҗере миңа булсын әле дип бурып куя икән, ул ут яңганчы, яктыртканчы сиңа бит әҗере бара. Син мәчеткә китереп куйдың икән, шул биткән сабын дип анда зарланып йөргәнче, тегеңә күрсәтеп моңа син 50 тәңкәгә сабын алып килеп куйдың икән, кеше кулы юганчы бит сиңа әҗере бара. Әле кайсы җирдә? Аллаһ йортында. Менә безгә дә шулай, менә ничек без кәсепне карап йөрибез бит, кая ничек акча эшләп була. Кая гына ничек кенә прибыльный теге алып сатып була, арзан алып, кыйбатрак сатып, нинди генә эшкә кирип була. Менә без әҗерне дә шулай карап йөрергә тиешбез. Кая ничек кенә, кичкенә генә гамәл белән дә зур итеп әҗер эшләп була. Һәм бигрәк тә менә шушындый садака җари, күп итеп әҗер китереп тора торган. Бер генә түгел, ә менә күп вакытта. Ничек итеп, мәсәлән, Тәврисул мусхаф дия. 6-нчы гамәле мусхаф, ягъни Коръән. Кеше Коръән яки биттән сатып алып берәр кардәшкә бүләк итә икән, яки мәчеткә илтеп куя икән. Кеше шушы Коръәнне, мусхафны алып укыган сайын шушы кешегә нәрсәсе бара икән, әҗере бара. Күрәбез икән, менә кайбер вакытта мәчетләргә керәбез, шулай бит инде көтеп утырасың, күрәбез, Коръән укыйсы килә, Коръән юк. Менә шунда инде безнең фикер туырга тиеш, әгәр дә без әҗер артыннан куабыз икән, изгелек артыннан чабабыз икән, безгә моментально уй фикер туырга кирәк. Монда бер-ике мусхаф, бер-ике Коръән алып куярга кирәк. Чөнки кеше укыган сайын әҗере бара. Әле шулай ук Тәврисул мусхаф, монда инде Коръән дип килгән, галимнәр әйтә, монда керә шулай ук файдалы китаплар да. Мәсәлән, Коръән укырга өйрәтә икән мугаллим сәни, шулай бит инде берәнинди намаз укырга өйрәтә икән, яки башка төрле кешенең хәләл белән харамны айырыга, Аллаһка якыная торган, изгелек ишекләрен күрсәтә торган шундый китаплар куясың икән, бүләк итәсең икән, сиңа да әҗере бара. Һәм ул әҗер бер генә түгел, кеше шушыны укыган сайын әҗер бара. Шуңа күрә менә тырышырга кирәк безгә, бигрәк тә менә шушы Коръәннәр алып бирергә. Гадәттә теге мәдрәсәдә укучыларга Коръән укып өйрәнеп чыгалар бит, менә классташлар белән әгәр дә сез бер Коръән кружогына түгәрәгенә йөрисез икән өйрәнергә. Менә тырышыгыз беренчедән шушы сыйнафтышка Коръән иләшеп чыгарга. Чөнки һәрбер укыган сайын карагыз күпме әҗер. Коръәндә бит ничәмә мең хәреф, шуны укыган сайын әҗере барачак. Әле бу дөньядан киткәч тә шушы таушалып беткәнче, шушы Коръән китаплары, башка төрле файдалы китаплар таушалып, йыртылып беткәнче, кеше шуннан укып файда алганчы, безгә нәрсәсе бара икән? Дивидендлары бара. Һәм 7-нчесе дә инде тәрбиятул әбнә, ягъни тәрбияле бала. Монсы инде бүгенге көндә бигрәк тә зур проблема, шулай бит. Чөнки без тәрбиягә балаларыбызны әдәп ахлакка өйрәтүгә бик җиңел карый башладык. Без аларның инде тәрбиясен Маша и Медведь, феечкаларында, Бэтменнар тагы нәрсәләргә тапшырдык. Шулай бит. Балаларыбыз кызганычка каршы ниндидер западный идеология белән, ниндидер инде тәрбиясез мультфильмнар, кинолар белән тәрбияләнә. Шуңа да алар олыны олы да әйтә белми, исәнләшә дә белмиләр. Кызганычка каршы ул безнең гаеп. Анализ ясыйк, менә монда олы буын вәкилләре утыра, ничек
Безне, сезне тәрбияләделәр, безнең әби бабалар шулай бит, һәм без ничек тәрбиялибез? Чөнки бала тәрбияле булып үсә икән, ничек менә хадистә килде, нәрсәдә ау тарака валадан ястагфир лаху ба'да маутихи, яки дип тәрбияле бала калдырса ди, аңа истигфар кылучы, аңа гафу сораучы ди. Ничек итеп, Раббым бер Алла, әниләр мине, әтияни мине үстерде, аларга рәхимле булсаң иде дип. Раббирхамһума кама раббаяни сагира дип Аллаһ Тәгалә әйтә бит, кул ди әйтте. Ягъни балаларга әйтергә куша, дуга кылырга куша балаларга ничек итеп? Кул раббирхамһума кама раббаяни сагира. Әйтте, Раббым, әти-әниләрем миңа ничек рәхимле булды, син дә аларга рәхимле булсаң иде дип. Нә беләбезме, өйрәтәбезме балаларыбызга шушы дуганы? Үзебез кылабызмы әти-әниләребезгә? Менә бала тәрбияләгәндә кызганыч без тәрбияне уйлыйбыз матди яктан тәэмин итү генә. Ашату, эшертү, киендерү, укырга кертү, эшкә урнаштыру, машина алып бирү, квартира алып бирү. Битте шуның белән. Бисмилла әйтә беләме, ашап бетергәч әлхәмдүлиллә әйтә беләме, исәнләшә беләме, дуа кыла беләме, Аллаһны зикр итә беләме, хәләлне харамнан айыра беләме, нәрсә гынах, нәрсә савап беләме, ансы безгә мөһим түгел. Мөһиме менә дөньяви яктан булсын. Әмма бит шушы Аллаһы Тәгалә турында иманны белми икән, ул бит нинди генә бай булмасын, бәрібір тулы бәхеткә ирешә алмаячак ул бала. Аның күңелендә монда бәрібір эзләнү булачак. Анда жан тынычлыгы булмаячак. Аның шушы малында да бәрәкәт булмаячак. Без тә уйлыйбыз, әгәр дә ул Porsche Cayenne йөри икән, коттеджда яши икән, без уйлыйбыз, ул удачный человек. Шундый кешеләр килә. Шундый кешеләр килә һәм әйтә, шушы байлыгымны рәхәтен күрә алмыйм ди. Хатыным да анда ничә миллионлык машинада йөри, үзем дә, балам да, әмма рәхәтлек юк ди. Я бала ди, я криминал галәгә һаман сайын ди, туйдым инде сөйләшеп ди. Тем белән сөйләшәм, тегеңә төртәм, моның белән сөйләшәм, моңа бирәм ди. Һәм бурчу ди, гел ди, нәрсәдә ди, конкурентлар бу бизнес тартып алса, бу нитсә дип, рәхәтлеген күрәнмен ди. Ял итергә баргач та ди, Дубайларга да, Мальдивларга ди, шунда да уйлап ятам ди. Ничек кенә моны югалтмаска, ничек кенә саклап калырга, малай гына тагын берәр нинди шушындый әшәки юлга инде тагын ләпмәсә дип, гел бурчуда ди, рәхәтлеген күрә алмыйм ди. Менә шушындый жан рәхәтлеге булсын өчен, булганыннан да канәгать булыр өчен безгә нишләргә кирәк? Менә Аллаһы Тәгалә кушканын үтәп, тыелганнан тыелырга. Шул вакытта Аллаһы Тәгалә менә безгә монда тынычлык салачак. Һәм менә моңа да инде балаларыбызны өйрәтергә кирәк. Аллаһка иман китермичә, Аллаһтан гына өмет итмичә, Аллаһтан гына сорамыйча, Аллаһка гына тәвәккәл кылмыйча, күңелеңне Аллаһ белән генә бәйләмичә, берничек бу дөньяда да бәхетле булмый. Син күпме генә тырышып эшләмә, әгәр дә Аллаһы Тәгаләнең бул дигән әмере килми икән, ул булмый. Шуңа күрә нәтиҗәне тәвәккәл кылма үзеңнең зирәк акылыңа, үзеңнең тәҗрибәңә, тәвәккәл кыл Аллаһтан. Аллаһтан сора, Раббым, шушы уку йортын укып чыгарга язсыны, Раббым, шушы эшкә урнашырга язсыны дип. Син тәвәккәлләмә миңа, апаңа, абыеңа, абзыйларга, син тәвәккәллә Аллаһка, син тәвәккәлләмә безнең байлыкка. Чөнки абзыйлар бүген бар, иртәгә юк. Теге кайбер кешегә әйтәсең ич, баланы укырга кертергә йөрим әле, медицинская урнаштырырга. Аллаһы Тәгалән тәвәккәл, Аллаһтан сора, Аллаһ та ишекләрен ачып. Юк инде әллә нәрсә сорама, теге мен андай әйберләргә ышанмыйм, әнә мин абзый утырганда, ул сөйләште, все нормально. Братнадан күрәсең, абзыйны тотканнар, наручник киертеп утыртып куйганнар. Ришвәт өчен абзый юк, баланы укырга кертә алмады, җибәрде инде гади генә бер институтка, врач ясый алмады. Менә Аллаһ та күрсәтә бер кайчанда, башыңны шиергә ярамый, минем шул бар, минем теге бар дип. Аллаһы Тәгалә бәрібер башыңны идерә. Һәм нәрсә ди?
Менә шушы хадис белән инде тамамларбыз. Муслим җыентында килә торган хадистә: "Иза мата ибни Адам", әгәр дә адәм баласы үлә икән ди, без барыбыз да бит инде вакытлыча яшибез, шулаймы, иртәгәме, бүгенме без моннан китәчәкбез. Без беребезнең дә гарантия юк. Күпме яшибез, әле өебезгә бүген кайтып җитәләбезме, белмибез. Яшьләребез дә хәзер инде әйтеп булмый, пенсияга чыккач намаз укыйм, пенсияга чыккач анда ураза тотам, пенсияга чыккач мәчеткә киләм дип. Чөнки бүген инде яшьләребез дә кырыла. Шулай бит инде. 30 яшьлеккә дә инсульт, инфаркт бәрә. Ниндидер күренми торган вируслар да алып китә. Нинди генә яшьтә булмасын, любой момент Аллаһ хузурына күчергә мөмкинбез. Менә шушы Аллаһ хузурына күчкәч инде безгә менә шушы изгелекләр кирәк була башлый. Һәм адәм баласы әйтәчәк, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Эй Раббым, мине кире кайтарсаң иде" ди. "Эй Раббым, яңадан шушы якты дөньяга кайтып, изгелекләр кылырым" ди. Әмма Аллаһта юктыр ди. Кире кайтыш булмас ди. Чөнки кире кайтса да ди, тагын шушы дөнья белән алдаланып, тагын элекке халәтенә ул кайтачак ди. Аллаһ Тәгалә белә. Адәм баласы шундый алдаланучан ул. Менә шунда киреп яткач инде безнең шушы гамәлләр кирәк булачак. Һәм шуңа да без исән вакытта менә шушы хадисләрне ишеткәч безгә уйланырга кирәк, күбрәк шушы 3 төрле гамәлне эшләргә. Иза мата ибни Адам инқата анху амалаху ди. Аның бөтен гамәлләре туктала ди. Намаз да укый алмый, ураза да тота алмый, садака да бирә алмый, Коръән да укый алмый, зикр да әйтә алмый, тәсбих да әйтә алмый. Шулай бит инде баласын да тәрбиялый алмый, һәм башка гамәлләр. Битте. Әмма үкенәчәк, намазында укыйсы калган. Коръәндә укыйсы калган. Җәмгыятьтә мохтаҗ кешеләргә дә ярдәм итәсе калган икән, туганнар белән дә ныгылтасы калган икән. Әтиянигә дә күбрәк ярдәм кылу сүзәсе калган. Үкенәчәк, әмма булмаячак. Нәрсәдә бөтен гамәле тукталады, иллә дә мәгәр 3 гамәле генә ди, аңа ярдәм итәчәк ди, аңа әҗир савап биреп торачак ди. Нәрсәдә? Иллә мин садақатын җария. Берсе инде садака җария. Менә мисал китердек бит. Сән юл салдырып калдырдың ди. Шушында бер урамга пычрак кирип булмый ди. Кеше тилмерә. Әмма син әлхәмдүлилләh бер 2-3 КамАЗ чебенка чакырдың да, түләдең дә, чебенка салдырдың. Вакташ салдырдың. Әлхәмдүлилләh, кешеләр инде әйбәт кенә уңайлыгына кирәк. Һәр машина кергән саен, һәр кеше шушы син салган юлдан барган саен инде сиңа нәрсә? Әҗире барачак. Шушы юл җимерелеп биткәнче сиңа нәрсә? Әҗире килеп торачак. Ягъни садака җария халыкка менә файда китерә торган бер нәрсә эшләп калдырдың икән, кеше шуны кулланган саен сиңа әҗире бара. Юл салдырдыңмы, балаларга теге уен мәйданчыгы ясадыңмы анда? Бер мохтаҗ кешегә мәсәлән холодильник алып бирдең ди, яки бер мәдрәсәгә мәсәлән газ плитәсе алып куйдың ди. Шушыны кулланган саен сиңа әҗире барып тора. Ягъни кешегә файда китерә торган бер нәрсә эшләдең икән, шу кеше шуннан файда алган саен сиңа әҗир барып тора. Менә бу садака җари дип атала. Ягъни вакытлыча сиңа инде әҗир китерә торган нәрсә. Күпмедер вакытта инде 1 ел, 2 ел, 3 ел, 5 ел. Ау илмен юнтафау бихи ди, яки гыйлем ди, гыйлем таратып. Ансы сөйләдек инде, укытучылар керә, муаллимнәр керә, кешегә нинди генә файдалы мәгълүмат ирештердең, нәрсә генә берәр һөнәр өйрәттеңме? Шул синең гыйлемеңне кулланган саен, син өйрәткән һөнәр белән эшләгән саен сиңа әҗире барып тора. Берәр кешене берәр харамнан тыеп калдың икән, ул шушы харамнан тыелган саен сиңа әҗире бара. Бер кешене Коръән укырга өйрәттең, сиңа әҗире бара. Һәм нәрсәдә әввәладу салih yad'u lahu, һәм әйткәнчә инде тәрбияле бала ди. Бала сиңа инде дуга кылган саен, бала исән вакытта сиңа әҗир барачак. Менә бу безне этәрә бигрәк тә нишләргә? Баланың тәрбиясе белән шөгыльләнергә. Анаклар белән шөгыльләнергә, дугалар өйрәтергә.
шушы иман турында, Аллах турында күбрәк сөйләргә, бары тик матди яктан гына түгел, рухи яктан да балаларыбызны тәрбияләргә бу хадис инде безне нишли мотивировать итә. Вакытлыча дөнья белән генә алдаланмаска, менә ахирәттә киләчәк тормыш турында да уйланырга өйрәтергә балаларыбызны. Һәм менә шуңа да инде тырышык, уяу булыйк, нишләргә, шушы изгелекләрне кылырга. Әйткәнебезчә инде без бу дөньяда вакытлыча яшибез. Менә безнең татар халкында инде шундый бер яраман дигән хөрәфәт бар. Алар үлем турында халыкта инде таралган, үлем турында күбрәк сөйләшкән сан үлемне якын айтасың дип. Бу инде хөрәфәт. Үлем турында күбрәк сөйләшкән саен кеше яхшы якка гына үзгәрә. Чөнки Аллаһы Тәгалә безгә инде ана карнында булганда язып куйган, күпме гомер яшисең. Аны сөйләшү дә, сөйләшмәү дә, ниндидер гамәл дә арттырмый да, киметмий дә. Аллаһы Тәгалә язган икән син 80 яшь яшәргә, син яшисең. Нинди генә кризис булмасын, нинди генә сугыш булмасын, нинди генә ачлык булмасын, бәри яшисең син язган гомерне. Менә һәр даим искә төшереп тору, китәчәк без бу дөньядан кабергә киреп, ул яхшы якка гына үзгәртә. Юк бар өчен кеше белән талашмый башлыйсың. Ниндидер вак кына мәсьәлә өчен дошманлашмыйсың. Бәре беләсең, вакытлыча яшибез, киттем, бу турыда син уйламыйсың да. Киресенчә этәрә кешегә яхшылык кылырга. Моңа изгелек кылсам, Аллаһы Тәгалә каршында бит саваплы булам, аның ризалыгына ирешәм дип. Һәм менә шушы хәдисләрне дә искә төшереп, Аллаһ каршына кайтасы бар бит дип, нишли башлыйбыз? Кеше үзен инде яхшы якка үзгәртә башлый. Шуңа да менә Аллаһы Тәгалә безгә шушыны аңларга тәүфик хидаят бирсен, күбрәк кенә гади садақалар, гади генә ярдәм түгел, менә тырышыйк шушындай садақа җарияләр кылып калырга. Менә бу дөньяда ничек без тырышабыз бит, төрле инвестируемнар өйрәнәбез. Менә өйрәник, ничек ахирәткә дә шулай итеп инвестировать итеп була, ничек итеп үлгәннән соң да әҗер савап алып була. Аллаһы Тәгалә баршабызга да шушы хадисләрдән, шушы аятләрдән вагазланып, гамәлдә кулланырга язсын. Чөнки иң хәерле, иң файдалы гыйлем ул гамәлдә тормышка ашырган гыйлем. Әгәр дә ишетеп аның белән гамәл кылмыйсың икән, ул файдасыз була. Ул мәгълүмат туплау гына була. Менә кызганычка каршы бүгенге көндә менә шушы мәгълүмат туплау гына бара. Бүгенге кеше укый, ишетә, әмма гамәлдә юк. Моннан файда юк. Әгәр дә без ишеткән белән яшәмибез икән, бу бер мәгълүмат туплауга гына кайтып кала. Иң файдалы гыйлем аның белән яшәү. Әле ул гыйлем безгә каршы да булырга мөмкин. Ничек хадистә әйтте Пәйгамбәрсен? Ал-Кур'ан худжатун лак ау алейк диде. Кур'ан ди, ягъни шушы укып фикерләгән Кур'ан аятлары ул яки син яклыячак, Раббым мине укыды, фикерләде, минем белән гамәл кылды, аның гынахларын ярлыкласаң, җәннәткә кертсәң дип сиңа шафаат кылачак, яки сиңа каршы булачакты. Раббым ул укыды, мәгънәсен дә аңлады, тәфсирләр дә укыды, хәзрәттән дә ишеткән иде, китаплардан да аңа иреште, шушы аятның мәгънәләре. Әмма аның белән яшәмәде дип сиңа каршы булачакты. Шуңа күрә менә бу ишеткән мәгълүматлар белән инде гамәл кылып, Аллаһы Тәгаләнең инде рәхмәтенә ирешеп, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Һәм балаларыбызга да, менә үзебезгә дугачылар булсыннар иде. Без бу дөньядан киткәч тә балаларыбыз, Раббым, әтиянең гынахларын ярлыкласаң, кичерсәң иде, безгә дугачылар булсын иде. Һәм җәннәттә дә менә шулай бергә утырышып шатланышырга насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.